Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга кайбер темалар турында. Автоинспекторлар шәһәрнең ире сәүдә үзәкләре янында рейд үткәрде. Хокук бузучыларны нинди җәза көтә? Йорчолыда гуманитар һәм шефлык ярдәме җыю һәм озату дәвам итә. Хәрбиләргә нәрсә кирәк? Яңа ел кәефен үзләре тутыралар. 18:01 йортында яшәүчеләр подъездларын мишуралар, уенчыклар, шулай ук бәйрәм плакатлары белән бизәгәннәр. Машинаны рөхсәт ителгән урынга куй автоинспекторлар шәһәрнең ире сәүдә үзәкләре янында рейд үткәрде. Күпчелек автомобильчеләр үз машиналарын мөмкинлекләре шикләнгән кешеләр өчен билгеләнгән урыннарга куялар. Мондый хокук бозу өчен нинди җәза каралган? Бу хакта тулырак безнең материалда. Бу машина хуҗасына мөгаен такси чакырырга туры килә. Ул үз машинасын сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгән кешеләр өчен билгеләнгән урында калдырган. Әгәр дә тиешле билгеләрне кар каплау сәбәпле күрмәсәң дә, табличканы күрми калу мөмкин түгел. Машина кую урыннары җитәрлек. Шуңа күрә күпчелек автомобильчеләр кагыйдәләрне бозмыйлар. Зачем занимать инвалидное место? Здорово, живо, слава богу, место для них. Я считаю, что парковаться на инвалидных местах все-таки нельзя. Чуть ли не 50% остановочных мест обозначено знаком для инвалидов. Неужели у нас столько много инвалидов? Әлбәттә, инвалидлар өчен урыннар сәүдә үзәгенә яки оешмага керү янына якын урнашкан. Автоинспекторлар кисәтә, машина кую кагыйдәләрен бозучыларга штраф яки автомобильне эвакуацияләү яный. В случае, если на такой парковке оставлен автомобиль, водитель который не имеет к данной социальной категории отношения, его действия будут нарушением правил дорожного движения, административный штраф за который составляет 5000 рублей. Также предусмотрено задержание транспортсредства и помещение его на специальную стоянку. Рейд барышында 2 автомобиль штрафстоянкага узатылды, 5 машина йөртүче штрафка тартылды. Айзира Шаймөхәммәтова, Христина Балабанова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Татар эстрадасы зур югалту кичерә. Бүген иртән Татарстанның атказанган артисты Эльмира Сөләйманова вафат булды. Соңгы мәгълүматлар буенча җырчыга инфаркт булган. Эльмира Сөләйманованың 9-нчы сыйныфта укучы кызы һәм 2-нче сыйныфта укучы улы калды. Җырчыга 5 февральдә 41 яшь тулган булыр иде. Эльмира Сөләйманова белән соңгы саубуллашу 17 декабрь көнне Тукай районы Кече Шилнә авылы зиратында сәгать 10-да булачак. Шолтова телерадиокомпаниясе оның туганнарының һәм якыннарының тирән кайгыларын уртаклаша. Башка темаларга килгәндә, Ярчоллыда, Луганск, Донецк халык республикаларында яшәүчеләргә, шулай ук хәрбиләргә гуманитар һәм шефлык ярдәме җыю һәм озату дәвам итә. Посылкаларда җылы әйберләр, медикаментлар һәм хәтта бал да бар. Хәбәрчебез дәвам итә. Үзәк районы һәр комплексында җыю пунктлары оештырылган, чолылар беренчел кирәк яракларны китерә. Неравнодушные люди несут вещи, пишут дети, рисуют, пишут письма. То есть такое состояние только миром можно одержать победу. Үзәк районның иҗтимагый үзләре рәисләре Казанда булып, шәхсән хәрбиләр белән аралашкан. Нәтиҗәдә аларга җылыткычлар кирәклеге ачыкланган. Вот такую горелочку нам предоставили жители Центрального района, за что мы им очень благодарны. Их было 2, вчера мы уже отправили 1. Вот. Сейчас готовим к отправке эту горелочку. Октябрь башыннан рәисләр һәм үзәк районында яшәүчеләр ярдәме белән Луганск һәм Донецк халык республикаларында яшәүчеләр һәм солдатлар өчен 2,5 миллион сумнан артык гуманитар ярдәм җибәрелгән. Әле без моның белән генә туктамыйбыз. Инде Аллаһ Тәгалә кушып, тизрәк сугышлар бетсен. Балаларыбыз исән-сау кайтсын. Самый шунсы безгә кыйммәтрәк. Яңа елга кадәр үзәк районында ярдәмнең тагын бер партиясын озату көтелә. Чираттагысы исә 2023 елга планлаштырылган. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Яңа ел кәефен үзләре тудыралар. 18:01 йортында яшәүчеләр подъездларын мишуралар, уенчыклар, шулай ук бәйрәм плакатлары белән бизәгәннәр. Аларның сүзләренә караганда, бу инде традиция. Ел саен шулай яңа елга алдан әзерләнәләр. Айзилә Шаймөхәммәтова аларның йортларының ничек үзгәрүен карады. Төрле яңа ел уенчыклары белән бизәлгән чыршы, мишуралар, курчаклар. Бу матурлык белән 18:01 йортының 12-нче подъездында яшәүчеләр көн саен соклана. 77 яшьлек Рәүф Сафиуллин яңа ел кәефен үз куллары белән иҗат иткән. Ул үз йортының подъездын берничә ел бизи инде. Без яшьтән үсеп үскән, шул мәсхәрәттә яклы үскәштен
Безгә елка как-то көтеп алабыз. Бер единственный праздник безнең яңа ел. Аны каршы алып, балалар сымак бездә кеше корта гаштын, әби бабай булгаштын, аның күңеле яшьләрне кеше балаларны акшамак, шуңа безгә дә уже интересно. Бу яңа ел алдыннан үзгәртелгән бердән-бер генә подъезд түгел. Алар барысы да иң яхшы бизәлеш конкурсында катнаша. У нас в комплексе во многих домах украшают, в подъездах ставят елочки, на этажах. Есть подъезд, где практически на каждом этаже какие-то украшения вешаются, делается елочка на первом этаже, допустим. И взрослые поддерживают эту идею. И очень приятно, когда жители откликаются, то есть они берегут это. Биредә яшәүчеләр өйдә мондый үзгәрешләрне хуплый. Аларның сүзләренә караганда, бу бәйрәм кәефе генә тудырмый, ә күршеләргә берләшергә дә ярдәм итә. Шушы елкага карап, яшисе килә, сәламәт буласы килә, яхшы идеялар, кешеләргә яхшылык эшлисе килә. Бердәмлек хисе керә менә. Подъездларны бизәүдән тыш 18-нче комплекста яшәүчеләр үзләре һәм күршеләре өчен уеннар, бию һәм әлбәттә бүләкләр белән чын бәйрәм оештырырга планлаштыралар. Айзилә Шәймөхәммәтова, Кирилл Хәбзи, Яңалыклар. Мандариннар, оливье, улды һәм әлбәттә Камчатка балыгы булар яңа ел өстәле өчен иң мөһим әйберләр. Камчатка ярым утравын юучы диңгез балыклары табыннарны бизи һәм яңа ел кәефе өсти. Киштәләр ассортименттан сыгылып тора, күзләр уйный. Камчатка балыгы һәм улдыга күргәзмәсе Чаллыга балык продукциясенең 35-тән артык түрен алып килгән. Ерак көнчыгыш деликатеслары рационда аерым урын алып тора. Мәсәлән, Сөләйман балыгы төркеме патшабикәсе Чавыча. Аның ите B1 һәм B2 витаминнарына бай. Витаминнардан тыш ул цин, кальций, фосфор, тимер, магний һәм башка төрле микроэлементларга бай. В ассортименте есть чавычи слабосоленые, филе копченое, балык чавычи, горячего копчения, очень нежная вкусная белорыбица, тающая во рту, белое мясо без костей, таймень, клыкач, кижуч, палтус, очень большой выбор. Күргәзмәдә салкын һәм кайнар ысул белән ысланган продукция тәкъдим ителә. Моннан тыш чалалар яратып өлгергән кызыл улдык та бар. Я взял белорыбицу и икры немножечко. Жена попросила. 4-й раз беру. Как вам на вкус их продукции? Вообще, что вам нравится? Белорыбица. Каждый раз берем. Сегодня мы взяли икры и чавычу взяли малосольную. Мы всегда, постоянно, как они приезжают, мы тоже тут их не гости. Здесь Они наши гости, не мы их не пропускаем их приезд. Надо разнообразие пищи. Камчатка балыгы һәм улдыгы ярмикәсе Green сәүдә үзәгендә 1-нче катта 18 декабрьгә кадәр эшли. Керү автозавод проспекты ягыннан. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Сатып алдым кэшбэк, сатып алдым кэшбэк. Акбарс банкның Мир дебет картасы һәм бар нәрсәгә 10% кэшбэк белән бу процесс бер кайчан да тукталмаячак. Акбарс онлайн кушымтасын урнаштырыгыз һәм картаны бушлай рәвештә рәсмиләштерегез. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 12 по 17 декабря. ТЦ Грин, первый этаж. Остановка Глобус. Оформите кредит в Акбарсбанке по ставке от 4,5% и получайте кэшбэк за ежемесячное погашение. Оставьте заявку на akbars.ru. Внимание! Грандиозная распродажа мебели, товаров для дома и сна в мебельном центре Соло. Все в наличии и со скидками до 70%. Стильный диван 49 990. Это реально. МЦ Соло 4110А. Откройте вклад в Акбарсбанке и получите шанс выиграть сертификат на 100 000 рублей на покупку бытовой техники или 3000 рублей на продукты. Подробнее на akbars.ru.